Бүген Җабиевлар гаиләсендә тагын бер бәйрәм. Маликага да 4 яшь тула икән. Әлеге матур бәйрәме белән котлап, аның хакында да әнисе Эльвира Илшадовна, энесе Малик, әбисе Миннегөл Сибгатовна, абысы Камран, апасы Эльнара, балалары Медина һәм Алим. Урта Терешка авылыннан якыннары Равил Бариевич һәм Лилия Рәисовна язганнар. Я Раббым, рәхмәтең белән кызыма балалар бирдең, дип башлаган котлау хатын Миннегөл апа. Аларга яхшы тәрбия һәм яратуны мирас итеп калдыру өчен аманат итеп биргән гомереңдә тормышыңның ахырына кадәр әйбәт әни булырга Эльвира маяссын иде. Калебин балаларына карата шәфкать, мәрхәмәт, сөю белән тутыр. Балаларын изге гамәлләр кылырлык, синең каршында булган гыйбадәтләрен, бурычларын үтәрлек күңел, рух һәм тән сәламәтлекләрен син биргән саф хәлдә саклап калырга ярдәм ит. Маликабыз безнең Ходай бүләге. Эльвирабызның сөйеп туйгысыз алтын төмәсе. Ул бик яратып балалар бакчасына йөри, җырларга, биергә сөя. Үзенең активлыгы, бу дөньяны сөя белүе белән бик күпләрне җәлеп итә. Без аны артык нык яратабыз һәм туган көне белән котлыйсыбыз килә. Сиңа карап туя алмыйм, алтыным, балакаем минем. Язмышларың ап-пак булсын, иманлы булсын кызым. Көләш булсын һәр чак йөзләрең. Кызым, син бит минем күз нурым, йөрәгебезнең назлы моңы. Алла биргән сиңа бүләк, тормышыбызның син терәге. Гомер юлың озын булсын, кояш нуры сибеп торсын. Мәрхәмәтле бул син кызыкаебыз, якты булсын синең юлың. Бәхет бирсен сиңа Аллам. Минем күңел кышым, былбылым, йылдызым, алтыным, яратканым, күз нурым, бәләкәшем, сөйкемлем, нәни кызым. Без һәр чак синең белән янәшә булырбыз, бәхетле генә була күр кызыбыз. Ишегәндә кулларыңны син миңа таба сузасың. Сайраганда былбыл булып күңелебезгә кунасың. Син елмайсаң, бөтен дөньяда иң якты утларының нурына күмелә. Кызым туды, назлар белән бергә, йылдызлардан алып сылулык. Мин теләдем алтын айга карап, бәхетләре торсын гел тулып. Кызым, сине туган көнең белән шын йөрәктән котлыйбыз бүген. Туар көннәр аяз булсын гел дә, капламасын болыт күгең дим. Юлларыңда якын дуслар булсын, туганнарың булсын иң элек. Син үзең дә ярат яхшылыкны, кешеләргә күрсәт игелек. Бәхетле бул, уңыш янәш барсын, теләкләрең кабул булсыннар. Шатлыкларда туган һәр бер көнең нурлар сибеп, назга тулсыннар. Малика, бар якыннарыгызның матур теләкләренә рәхәтләнеп кушылабыз. Ә инде син яңгыраячак җырга бәйрәмеңне бизәп бер бие әле. Бәхетле бул балакай.